Tamашaçılar артından жырчы barga тийиш түгел. Әйе. Жырчы артынан бар. Да, жырчы артына барга тийиш. Шуңа күрә без жырчы ул битендә тәрбия биргә тийиш берәр шунда киңәш сәхнәдә һәм инде фикер апарга тийиш ниндидер бераз теге шуңа күрә минемчә халык җырлары тәрҗемә бер кашандан торга ярамый. Алдыга ярамый анда җырлар. Burungu jırlarını, milli jırlarını saklap kalu, milletini saklauның bir ысулы дип әйтә аласыңмы? Дөрес. Ул менә бер ни дип әйтәм. Урысча әйтмешле ключ дип әйтимме соң? Ачкыч булай инде ул. To'g'ri, ди. Ул бер ни ачкыч, чөнки аны безне әйтәләр бит инде. Безне дин саклап калды, саклап алды. Шуңа күрә җырны татар халык җырларын күбрәк җырласак, безнең яшьләр күбрәк тартылыр дип әйтәм инде. Күбрәк җырчылар дип. Күбрәк җырчылар җырласа дип әйтәм инде. Пропаганда булырга тиеш. Менә син үзең Раниса урыс мәктәбендә укыгансың. Беренче булып шул урыс җырларын җырлап йөргәнсең. Аннары менә татар җырына кире ничек мәхәббәт уянды сиңа? Минем менә ничек дип әйтәсем килә 9 класска хәтле Ульянда яшәгәндә инде рус әлбәттә репертуарымда күбрәк рус җырлар иде. Чөнки бит инде рус мәктәбендә укыгач. Болай мин татар җырын бер кашында калдырмый идем. Мин кичкенән чактан татар җырларын җырладым. Әлбәттә минем шундый хыял бар иде. Казанга килеп, уку йортына кереп, менә шул татар дөньясына керәсем килгән, татар кешеләр белән күбрәк аралашасым килде. Һәм инде Аллага шөкер, менә минем бергә укыган егетләр, кызлар, алар белән бергә дөресен әйткәндә яшәп, без бит инде театральдә укыганда сәгать 10 үзең беләсең бит инде. Сөйләле микрофонга. Унга 11-га хәтле укый идек анда. Һәм инде өйгә кайтканда да без менә 5 малай квартира снимать итә идек. Анда да татарча сөйләшә идек. Аллага шөкер, мин менә Димәк, синең хыялың чынга ашты. Чынга ашты, Аллага шөкер. Менә Чираттагы хыялың нинди? Чираттагы хыялыммы? Чиратта хыялым менә хыяллар буенча. Уйлый тор, рекламага бүленәбез.